Хәзер без сезгә тахарат алу рәвешен аңлатып китербез. Иң беренче без бисмилла дип әйтеп үзебезгә суыбызны килебез һәм инде иң беренче 3 тапкыр кулларыбызны юабыз. Һәм әйтергә кирәк, су артык ыжгырып акмасын, чөнки инде бу исрафтан китә. Һәм инде Аллаһның илчесе әйтте, һәрбер исраф ул харам дип. 3 тапкыр кулларыбызны беләзеккә кадәр юабыз. Кулларыбызны юганнан соң уң кулыбыз белән су алып, авызларыбызны чайкабыз, шулай ук 3 тапкыр. Өченче тапкыр чайкаганда тамакларыбызны гаргара китереп чайкайбыз. Соңыннан соң уң кулыбыз белән су алып, бурыннарыбызны сеңгерәбез. Бурыннарыбызны сеңгергәннән соң битләребезне юабыз. Әйтергә кирәк, безнең битләребез шәш булган җирләрдән алып, кулакларга кадәр, бер кулак йомшавыннан икенче кулак йомшавына кадәр һәм ияк асты. Булар бөтенесе дә биткә керә һәм аларны юу мәҗбүри. 3 тапкыр юганнан соң кулларыбызны терсәкләргә кадәр юабыз. Аятта әйтелгәнчә. Башта уң кулны. Һәм әйтергә кирәк, менә бу төшләрдә юешләнергә тиеш, чөнки иләл марафиқи терсәкләрегезгә кадәр дигән сүз шушы җирләр инде ул. 3 тапкыр юдык, башта уң кулны, аннан соң сул кулны. Соңыннан мәсих кылабыз. Мәсих инде ул сыпыру дигән сүз. Башның 4тән 1 өлешенә мәсих кылсак җитәрлек, ләкин инде сөннәткә туры муафиq була, әгәр дә без бүтән кие башны мәсих кылсак, ягъни бүтән кие юш куллар белән сыпырып алсак. Шулай итеп сыпырдык. Аннан соң кулакларыбызга шушы иман бармакларыбызны тыгып, кулакларыбызны да сөртеп алабыз. Артларын һәм инде кулларыбызның бу бит ягы белән муеннарыбызга мәсих кылабыз. Соңыннан безнең аятта әйтелгәнчә аяк юу китә. Башта уң аякны юабыз, ашык сөягенә кадәр бармакларыбызны аралый юабыз. Аннан соң сул аякны юабыз. Һәм шушының белән безнең тахаратыбыз тамам. Безгә тахаратлы кие Коръанны тотып укырга, намаз укырга, таваф кылырга инде мөмкин.